Роза Хабибуллина гомере буе укытучы булып эшли. Лайыклы ялга чыккач шәшмә әсәрләр яза башлый. 11 ноябрьдә Роза апага 87 яшь тулды. Район үзәк китапханәсе хезмәткәре Миләүшә Кашапова Роза Хабибуллинаның иҗатына күзәтү ясады. Укучылар «Сиңа» дигән җырым әсәреннән өзек сәхнәләштерде. Миңа бу әсәр бик нык ошады, чөнки Сәлимә белән әскәрнең мәхәббәт юлы бик нык матур башлана. Ләкин инде әскәр чит илгә китә, Сәлимәне ташлап калдыра. Мин әскәрнең инде кыламышын хупламыйм, чөнки чын егетләр алай эшләргә тиеш түгел. Бу конференция безгә күп возможностьлар бирә дип әйтим инде. Безнең үзебезнең мәктәбебездә күп вакытта үтә ул. Бик нык кызыклы һәм безнең мәктәбебезгә бары бернинди үсү возможностьлары бирә диемсең инде. Мин бик шат монда конференцияләрдә булганымны, мин үзем мәктәптән горурланам. Музей хезмәткәре Йолдыз Зәкиева автор белән иҗади дуслыгы турында сөйләде. Йолдыз әсәрдән өзекте тәкъдим итте. Кызганыч, Роза апа үзе конференциядә катнаша алмады, шулай да укучыларны кызыксындырган сорауларга җаваплар юллаган иде. Роза апаның фикерләрен укытучылар җиткерде. Бу әсәр мәктәп программасына кертелмәгән. Бу әле яңа китап. Бу китапның эчтәлеге безне кызыксындырды һәм инде аның төп үзәк мәсьәлә булып анда яшьләр тора һәм инде яшьләрнең аралашуы укучыларыбызга да бу әсәрне җиткерергә булдык, таныштырырга булдык һәм дәрестә, әдәбият дәресендә бу әсәр белән таныштырдык, укып чыктык. Һәм укучыларда туган, үзебездә туган сораулар буенча инде менә шушы китап укучылар конференциясын үткәрергә булдык. 3 ел дәвамында менә шушындай проектны башлап җибәрдек. Ул китап укучылар конференциясе дип аталды. Беренче елны без аны үзәкләштерелгән китапханә белән берлектә үткәрдек. Икенчесе һәм өченчесе дип әйтәм инде еллар без мәктәпләргә чыгабыз. Мәктәпләрдә менә шундый китап укучылар конференциясендә укучылар я язучыларның түгәрәк даталарына багышлап, я булмаса яңа чыккан әдәби әсәрләргә багышлап менә шундый чараны уздыралар. Соңыннан Мәгариф идарәсе методисты Нурания Шәймарданова конференцияга һәм лицейның татар телчеләре эшчәнлегенә бәя бирде. Укытучыларны бу юнәлештә актив эшләргә чакырды. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.